Тапшыруга килгән тагын бер котлау хатын укып китәсем килә. Ульяновск өлкәсеннән, аны Малыклы районы Эшкайын авылында туып үскән. Хәзерге Тольятти шәһәрендә гомер итүче Талип Якуб улы Ахмедуллов 14 майда 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Иң изге теләкләрен аңа безнең тапшыру аркылы тормыш иптәше Гүзәлия, уллары Шамил, Рамил, килене Илмира, оныгы Булат җиткерәләр. Әлеге теләкләргә ихластан кодасы Исхак Ибрагимович, кодагысы Фәрида Абдулловна, кодачасы Венера, тормыш иптәше Радик, балалары Айрат, Алмаз да бик теләп кушылалар. Сезгә, кайгыртучан, уңган, ягымлы иренә, хатыныгыз туган көнегездә, киләчәгегезнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын тели. Һәм бу якты теләкләр белән бергә алдагы шигъри юлларны багышлый. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Гомер үтә, олыгаям димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гөрләп торган зур гаилә булды, яшьлектәге корган оябыз. Игелекле балалар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдык. Авырлыклар килсә зарланмадык, сайламадык юлның такырын. Сабырлана гына барасың син, түзем җанга сыя барысы да. Тигез картлык, балаларның бәхете, өмет булып көтә каршыда. Гомер буе булганына риза булып, тир белән тапкан малның гына чын бәхет икәнлеген аңлап, сайлаган юлыннан тайпылмыйча гомер кичерә ул безнең сөекле әтиебез. Әниебез белән тигез тормышта, күркәм гаилә булып безне сөендереп яшисез сез. Тату гаилә бәхетен тулыландырып Ходай сезгә без балаларны биргән. Безне кечкенәдән хезмәт сөяргә, кешеләргә ярдәмчел булырга, илгә, көнгә игелек кылырга өйрәтеп үстердегез. Әтиебез бик тырыш кеше. Әниебезнең терәге, ярдәмчесе ул. Әни дә аның безнең өчен иң кадерле улы булуын, хөрмәткә лаеклы зат булуын раслап, үзе дә аны олылап яши. Шуңа да Аллага шөкер, йортыбызда тынычлык, иминлек хөкем сөрә. Кадер-хөрмәт сиңа насыйп булсын. Нурлар чәчсен һәрчак йөзләрең. Сау-сәламәт булып, бергәләшеп узык сикәлтәле тормыш юлларын. Сөекле әткәебез, котлы булсын туган көнең. Безнең өчен һәр вакыт үрнәк, безнең өчен һәр вакыт кирәк. Гомер юлыбызда син бит әткәй, таянырдай ныклы тал тирәк. Тырыш синең оста кулларың, матур эзле үткән юлларың. Барча туганнарга, якыннарга һәрчак изге синең уйларың. Кадерле кодабыз, истәлекле юбилеең котлы булсын. Гаиләңне, якыннарыңны кадерләп яшисең. Туганнарың өчен ышаныч һәм таяныч син. Без сине кешелекле булуың өчен, гадилегең, җитезлегең, уңганлыгың, олы җанлы, киң күңелле, бал корты кебек эш сөючән булуыңны яратабыз. Син безнең өчен утта янмый, суда батмый торган чын ир кеше. Кадерле кодабыз, яңа үрләр яулап яшәр өчен, арта барсын дәрман көчләрең. Туган көндә сүнмәс яшәү дәрте, озын гомер сезгә телибез. Кадерле Талип Якубович, якыннарыгызның матур теләкләрен күркәм җырда дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Көнең бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык такайды да булык без бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дуслар
аяз булсын тормышың күге, кояш нуры насибе тик сиңа бүген. Сагышларны онут, елмайып яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Сыналган йөрәгең типсен көчлерәк, тормыш юлларында бик күп көч кирәк. Йөрәктәге җырны җиргә таратып, җырлыйм синең өчен, сине яратып. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Туган көнең бүген төрле бүләкләр, чын күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык та кайгыда булыйк без бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда.